أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен Аллаһ Субхану ва Тааля. Белебезчә, бөтен бәрәкәт, бөтен рәхмәте Аллаһ Субхану ва Тааляның үзеннән килә. Һәм бу дөньяның тормышыбызның бәрәкәте дә Аллаһ Субхану ва Тааляның үзеннән. Без мөселман буларак шушыларга инанабыз, игътикадыбыз шушы. Һәм инде Аллаһ Субхану ва Тааля үзе дә Коръәни Кәримдә Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим Хәммим, ягъни Духан сүрәсендә Хәммим дип башлый. Ягъни моның мәгънәсен бу мутәшәбиһ аят, мушабиһ аят Аллаһ Субхану ва Тааля үзе генә белә. Вәл китабул мубин ди. Бу ачык булган, дөрес булган Аллаһ Субхану ва Тааляның китабы Коръән белән ант итәм ди Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә. Үземнең китабым белән ант итәм. Инна анзалнаху фи ләйләтин мубаракатан инна кунна мунзирин. Без моны, бу китапны мөбарәк булган бер кичәнең уртасында Аллаһ Субхану тарафыннан шушы дөнья күгенә иңдердек һәм шушының белән без сезне үгетләргә, үгет нәсихәт бирергә, туры юлга чыгарырга дигән ният белән җибәрдек ди. Фиһа юфраку мин кулли әмрин хаким. Бу китапта, бу Коръәндә һәм бу кичәдә бөтен Аллаһ Субхану Тәгаләнең, ягъни бу кичәдә бөтен Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәре аерым-аерым билгеләнеп биреләчәк. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу бу мәсьәләдә әйтә. Шагбан аеның бер кичәсе Бәраат кичәсе турында бара ди. Ибн Аббастан килә бу хәдис. Нәрсә ди? Аллаһ Субхану тәгалә әнә иң кадерле кичәләре бар, ул да булса Кадер кичәсе. Аллаһ Субхану тәгалә тарафыннан безгә рәхмәте бирелгән. Ләкин шуның алдыннан булган кичә Шагбан аеның Бәраат кичәсе. Ничек, нинди рәвештә булган, ни өчен шулай дигәндә, Аллаһ Субхану Тәгаләнең Коръәни Кәриме Кадер кичәсендә иңгән, инзәл дип атала. Шушы тәнзил дигән төшенчәгә килә, ягъни тәнзилул китаб мин Аллаһил азизил галим дип. Ягъни Аллаһ Субхану Тәгаләдән килгән шушы китап Кадер кичәсендә дип безгә мәгълүм. Ләкин әнә бөтен гыйлеме Аллаһ Субхану Тәгаләнең гыйлеме шушы Уммул китаб, Коръән китабы тулысынча Аллаһ Тәгаләнең хозурында, ягъни Ләүхул Мәхфуздә билгеләнгән. Шушылар Ләүхул Мәхфуздә сакланып торган вакытта Аллаһ Субхану Тәгалә Җәбраил галәйһиссәламгә әнә фәрештәләренә дөньяның күгенә төшергә әмер бирә. Дөньяның күгенә килеп төшкәч, дөнья күгеннән Пәйгамбәрбез саллаллаһу иң беренче булып әнә аерым-аерым аятлар-аятлар буларак инде дөньяга иңүе насыйп булды. Нәрсә ди? Иң беренче аяты шуңа күрә килә. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Икра бисми раббикаллази халак. Шушы Икра сүрәсендәге аятлар белән 5 аяты белән килә. Икра ва раббукал акрам дип. Аллаһ Субхану тәгалә Карим булган, хөрмәтле булган Аллаһ Субхану тәгаләнең исеме белән Бисмиллаһ белән укы дип Аллаһ Субхану тәгалә шушыны безгә белгертә. Ягъни Бәрат кичәсе. Аллаһ Субхану тәгаләнең бәрәкәте. Бөтен нәрсәне Аллаһ Тәгалә шушы кичәдә, шушы вакытта билгели. Куллю яумин хуа фи шәън ди Аллаһ Субхану тәгалә Коръәни Кәримдә. Һәр көнне бер ниндидер эш белән шөгыльләнә. Һәр ниндидер бер сезгә үзгәреш кертә, үзенең җәлаләтен күрсәтә. Ләкин җыл әйләнәсендә сезгә тиешле өммәти Мөхәммәдкә, ягъни Аллаһ Субхану тәгаләнең шушы Расуленең өммәтенә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең өммәтенә, безгә гомум мөселманнарга килә торган бәла-казалар, төрле мусибәтләр, төрле авырлыклар яки җиңеллекләр, шулай ук аерым-аерым гаиләләребезгә, үзебезнең тәнебезгә, әгъзаларыбызга килә торган авырлыклар, авырулар, шатлыклар, бөтенесе дә шушы кичәдә билгеләнә. Бигрәк тә Газраил галәйһиссәламгә шушы кичәдә бер еллык кем бу дөньядан китәчәкнең списогы бирелә, кәгазьләре бирелә. Инде бу башкача бер үзенә күрә билгеләнә, бер агач, гомер агачы селкенә һәм гомер агачындагы булган агачның яфраклары коела һәм шушы яфракларда бер ел әйләнәсендә кемнең бу дөньядан китәчәге язылган дип белгертелеп куела. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы Газраилгә биргәч, Җабраил галәйһиссәламгә дә әйтә. Хәзер дога кылсыннар, аңлатсыннар, аңласыннар. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә ялварсыннар. Аңлат шуны дигән рәвештә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва Коръәндә инде фиха юфраку бу төндә, бу кичәдә юфраку фи кулли әмрин хаким. Бөтен хикмәтләр Аллаһ Тәгаләгә карата мөрәҗәгать иткән бөтен хикмәтләр кабул ителә, шулай ук Аллаһ Тәгаләнең бөтен хикмәтләре тормышка ашыра. Шулай ук өч тапкыр Ясин укып, Ибн Габбастан хадистән килә торган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи шушы әйткән сүзләрен, ягъни өч Ясин укып, Аллаһ субхана ва тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә кушыла. Яки әйтик инде төрле мусибәтләрне бездән алып куяр өчен. Ягъни Аллаһ субхана тәгаләгә ялварабыз. Бөтен төрле авырлыкларны безгә китермә, я Раббым. Нинди генә авырлыклар булса да, я Раббым, сиңа ялварабыз дип Ясин укып бер дога кылабыз. Дафгул бәла дип атала. Шушы беренчесе дафгул бәла, Аллаһ субхана тәгаләгә ялвара торган, Аллаһ субхана тәгаләдән, я Раббым, бәлаләрне бездән ерак тот, безгә китермә, безнең өстебезгә китермә, я Раббым дип, шушы Аллаһ Тәгаләгә Ясин укып дога кылабыз. Икенчесе, гомерегезнең озынлыгы өчен дога кылыгыз, тагын бер Ясин укып, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу әмере. Ягъни ни өчен Ясин? Чөнки һәр нәрсәнең калебе бар. Һәр нәрсәнең калебе бар, шуның калебе дә, Коръәннең калебе дә Ясин сүрәсе. Ясин сүрәсенең кадере дә бик югары дәрәҗәдә. Шуңа күрә аны укыгыз, аны укып дога кылыгыз ди. Гомер озынлыгы. Ягъни бәла мәсьәләсен аңладык. Өммәткә дә килә белер, шулай килергә мөмкин. Шулай ук инде гаиләләребезгә дә, үзебезгә дә авырудыр, башкадыр, үлем китемнәр. Шуны сорыйбыз, я Раббым дибез. Бәладән коткар безне. Бәлаләрне китермә. Аллаһ Тәгалә бездән алырмы? Аллаһ Тәгаләнең кодрәте киң. Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне дә булдырырга кун вә фәякун дигән аяты кәримәсе белән Аллаһ Субхану Тәгалә нинди генә нәрсә генә булса да үзгәртүе мөмкин. Аның кодрәтендә. Ул безнең тәкъдиребезне бар кылды. Ул безгә ниндидер була торган эшне билгеләде, тәкъдирдә язды. Ләкин шуны башкача үзгәртергә дә Аллаһ Тәгаләнең кодрәте киң. Ул язды да аны үзгәртә алмый дигән сүз юк. Гомер озынлыгы, Пәйгамбәребез саллаллаһу нәрсә ди? Иң бәхетле кеше гомере озын булып, гамәл гыйбадәттә үткәргән кеше ди. Гомере озын булып гамәл гыйбадәттә үткәргән кеше иң бәхетле кеше. Андый кешене Аллаһ Тәгалә әнә сакалларына чал чыккач, чал төшкәч, аклар төшкәч, агара башлагач, аның вак-төяк кечкенә гөнаһлары өчен газапка тартырга, шелтәләргә дә ояла, ди Аллаһ Субхана Тәгалә. Шуннан соң инде Аллаһ Тәгаләдән тагын өченче ясинны укып, Я Раббым, мохтаҗлыкка төшермә, кеше кулына калдырма, кеше өстендә яшәтмә. Я Раббым, биргән ризыгыңа канәгать булырга насыйп ит, биргән тормышыңа канәгатьлек, шөкрана белән яшәргә насыйп ит дип Аллаһ Субхана Тәгаләгә ярдәм сорап шулай ялварабыз. Бу ни өчен шушыны әйтәбез, ягъни һәрбер форсатны Аллаһ Тәгаләгә дога кылыр өчен, Аллаһ Тәгаләгә ялварыр өчен кулланабыз. Әлбәттә, моны без иман китергән, инанычыбыз шушы, без Аллаһ Субхана Тәгаләнең үзенә, фәрештәләренә, китапларына, расулләренә, кыямәт көненә, шулай ук инде тәкъдирнең хәерлесе вә һәм начарына, һәм үлгәннән соң кабердән кубарылачагыбызга без иман китерәбез. Инанычыбыз бу. Безнең инанычыбыз бу. Шуңа күрә фәрештәләргә, һәрбер фәрештәләргә, Газраил галәйһиссәламгә кешенең гомерен алырга дип ниятләнгән, бирелгән булса Аллаһ Тәгалә тарафыннан кәгазьләре, калган фәрештәләр һәрберсенең бер вазифасы бар. Кемдер бер эшне эшли, кемдер икенче эшне эшли. Хәтта җаңгыр тамчысы болай гына таммый. Һәрбер җаңгыр тамчысына, һәрбер кар бөртегенә бер фәрештәне билгеләнгән, ул җиргә төшерә торган шушындый билгеләнгән вазифалары бар. Без шуңа инанабыз мөселман буларак. Без шуны кабул итәбез. Бу дөньяда Аллаһ Субхану Тәгаләгә ялваруны да, әнә Кадер кичәсе иң хөрмәтле кичәләрдән. Кадер кичәсендә инде Аллаһ Субхану Тәгалә шушы дөнья күгендәге булган дөньяның үзенә, җир йөзенә үзенең аятларын иңдерә башлады һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи шуның белән мөселманнарга да җиткерә башлады, вахи килә башлады. Җәбраил галәйһиссәлам тарафыннан Аллаһ Тәгалә Җәбраил галәйһиссәламны билгеләде. Үлемгә Газраил сәлам галәйһиссәлам билгеләнгән. Шушы табигать белән Микаил галәйһиссәлам билгеләнгән. Кыямәт көненә һәм олы шул җаваплы бер вазифалар буларак кыямәт көнен игълан итүгә Исрафил галәйһиссәлам билгеләнгән. Без шуңа инанабыз. Нинди генә кичә булмасын, нинди генә форсат булмасын, без шуны әнә үтәргә тырышабыз, ялварабыз. 15нче кичәнең шушында кичендә миңа Җәбраил галәйһиссәлам килде ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә. Һәм яныма утырды да, йөзеңне күккә күтәр, я Расул, Аллаһ Тәгаләнең илчесе. Саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Йөземне күтәрдем югарыга, карасам, Аллаһ Субхана Тәгалә күкләрне ачкан җәннәтне күрсәтә. Һәм шунда инде әнә беренче капка, беренче капкасында да, җәннәтнең беренче капкасында бер фәрештә тора, кычкырып тора. Кем бу төнне, бу кичәне, гамәл гыйбадәтләрен озынайтыбрак, шушылай озаграк иттереп Аллаһ Тәгаләгә гамәл гыйбадәттә була икән, Бу вакытта җәннәт анарга вәгъдә булды дип мөрәҗәгать итә. Шуңа күрә без бу рукукларыбызны, сәҗдәләребезне озынайтабыз. Озак иттереп сәҗдәдә торабыз, озак иттереп кыямда торабыз, озак иттереп рукукларда торабыз. Бу намазыбызда, бу кичәдә укыла торган намазыбыз шушындый озын рукуклы, сәҗдәле, кыямлы намазларыбыз, тәсбих намазларын укыйбыз. Озын иттереп. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгаләгә ялварабыз. Аллаһ Субхана Тәгаләдән сорыйбыз. Я Раббым, һәрберебезнең дә шушы Шабаннарны үткәреп, я Раббым, шушы бәрәкәт кичәләрен үткәреп, Рамазанга кушылырга насыйп әйлә. Аллаһымма шушы Рамазаннарны да үтеп, киләсе гомерләребезне дә хәерле гомерләрдән насыйп әйлә. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина.